Зинаида Сидорова Булдыр ауылына улы яштагы әнисе янына кунакка кайтып бара. Ветеринар контроль постын инспекторларны күргәч шок катты. Маме 90 лет, она очень старенькая. Безнең әнеге 90 яш. Ул яши торган хуҗалыкта да, тирә-як күршеләрдә дә дуңгыз юк. Шулай да бу куркыныч хәл. Тиешле чаралар күрелсен иде. Берничә көнлек бу авылдагы бер хуҗалыкта 3 дуңгызның икесе авырып үлгән. Хуҗалар ветеринарларга хәбәр иткәннәр. Белгечләр анализ алгач Африка чумасы ачыклана. Нәтиҗәдә әлеге авылда 3 йортта 11 дуңгызны юк иткәннәр. 16 августа поступило сообщение. 16 августа бу авылдагы хуҗалыкта Африка чумасы ачыкланды һәм тиешле таләпләр нигезендә 5 километр радиустагы 2 авылда 127 дуңгыз юк ителде. Ә бу радиуста кабаннар күренгәне юк ди белгечләр. Обзардан бер кайда шиткә чыкмаучы дуңгызларның Африка чумасын йоктыруда бер нишә юл булырга мөмкин. Мисал өчен шуларның берсе азык тилек. Монда кибеттән сатып алынган продукция турында гына сүз бармый. Ә булыннан чабып кайтылган яшел үлән дә сәбәпче булырга мөмкин. Мисал өчен булында Африка чумасы белән зарарланган кабан дуңгызы әлеге үләнне шулай ук зарарлый һәм ул исә йорттагы дуңгызларга барып эләгә. Ул кеше өчен бернинди куркыныч булмаса да, дуңгызлар өчен зур афәт. Выявлена африканская чума свиней, в связи с этим проводится обработка колес автотранспорта. Ладно? Сейчас обработаем, поедете. Булдыр ауылында небары 70-ке якын хуҗалык бар. Шулай да җәйге чорда кайтучы китүчеләр күп. Санаулы минутлар эчендә ветеринарлар дистедән артык машинаны эшкәртте. Дуңгыз ите продукциясе ташымыйлармы шуны да карыйлар. Африка чумасы кеше өчен куркыныч булмаса да техникаларны эшкәртү бик кирәк диләр. Вроде все прививки делали, все необходимые мероприятия проводились. Вот. Неожиданно такое получилось. Надо серьезно к этому относиться. Куркыныч янаган зонага керүче Булдыр һәм Читырчы авылларындагы дуңгызларны хуҗалыклардан җыеп яндырганнар инде. Районда барлыгы 800 башка якын дуңгыз бар. Куркыныч зонадан читтәгеләрен дә урамга чыгарып йөрергә ярамый. Ә кабаннарны аучылар контрольдә тота. Чистай районыннан Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.